Allah'ның сәламе булсын кабер әһелләренә. Аллаһ бездән алдан һәм бездән соң үләчәкләргә рәхмәтен кылсын. Аллаһ теләсә, без дә сезгә кушылырбыз. Гайша анабыз Пайгамбарыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмнән зиратта нәрсә әйтергә дип сорагач, ул шушы сүзләрне киңәш иткән. Галимҗан Баруҗи хәзрәтләре инде менә бу yerдә дәфн кылынган. Чөнки бу җирдә үзегез күрәсез, менә аның инде үзе шушы урынны алган. Монда шулай ук туганнар тирәсе аның бар. Менә әле юбилей уңайыннан аның инде ул кабер ташын үзгәртеп куйдылар. Менә бу каберстанның без күз алдына китерсәк, аның кергәндә инде игътибар иттек без аның шушы торышына 26 гектар җирне дип инде әйтеп киткән идек. Аның төп капкасы менә шушыннан булган. Чөнки безнең мәчет яныннан керә торган, хәтта безнең мәчетнең ул зират мәчете дип тә җөрелгән булган инде үз вакытында. Шушы җиргә кергәчтен игътибар итәбез. Менә бу сул якка карасак, монда менә Тукай хәзрәтләре урын алган. Аннары соң Әхмәт Хади Максуди хәзрәтләре. Казандагы Яңа Татар бистәсе зиратында күп мәшһүр кардәшләребез җирләнгән. Аларның каберләрен, тормышын, тарихта калдырган изләрен Ильяс хәзрәт Җиһаншин яхшы белә. Хәзрәтнең үзен татар имамнары әзерләүче мәдрәсә җитәкчесе икәнлеген яхшы беләбез. Ул уку йорты шулай ук Яңа Татар бистәсендә, андагы Ал мәчеттә урнашкан. Шушы тарихи урыннарның киләчәккә дә калуын теләүче шәхес ул Ильяс Җиһаншин. Менә бу номер 34-нче әйтик, менә Габделхак хәзрәт Саматов монда дәфн кылган. Менә монда Габделхак хәзрәт Каюмов 18-нче. Менә монда инде Тукай мәйданчыгы дибез инде без аны. Монда Мәрҗәнинең мәйданчыгы. Юка гына әлеге белешмәлеккә 20 елдан артык эзләнүләр нәтиҗәсе салынган. Ул татар зираты картасы. Анда үзләре яшәгән вакытта ислам диленә хезмәт иткән милләттәшләребезнең җирләнгән урыннары билгеләнгән. Танырга сурәтләре куелган һәм кем булганлыклары язылган. Нибары берничә юл, милли мәгърифәтчелек үсешенә керткән өлешләрен томнар белән дә бәяләп бетергесез. Процесс безнең дәвам итә ул. Көн сайын булмаса да без инде айның бер көнендә барыбер шул зиратка барып ниндидер эзләнүләр, хәтта кыш көнне дә барып карыйбыз. Күбрәк тә без инде барыбер галимнәребезне әйтик, тарих институты галимнәре анда күп эзләнгән, алар шушы эшләрне башкарып үзләре күпмедер әйбер тапканнар икән, алар белән дә элемтәдә торабыз. Инде ул Айдар Ногманов булсын, Айдар безнең Гайнетдинов, аннары соң инде күбрәк Радик Салихов бар бу өлкәдә үз вакытында шулай эшләгән. Зур галимнәребездән мин әйтер идем инде, алардан белешкән Марсил аби, Әхмәтҗанов инде, Наил Хаҗи Таировлар. Зираттан индидер үзгәрешләр булды. Анда безгә күп ярдәм иткән Роберт Хаҗи Баранда Валиев инде. Менә алар шушы каберстанда күпмедер күләм мәгълүматкә ия булган шәхесләр белән дә бәйләнештә торабыз инде. Пайгамбарыбыз Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Мин сезгә каберләрне зиярат итүне тыйган идем. Хәзер исә рөхсәт бирәм. Чөнки каберләрне зиярат итү кыямәт көнен искә төшерә" дип әйткән. Үлем сәгате суккач, бер нәрсәне дә кире кайтарып булмаячак. Үлем әле исәннәр өчен тәрбияче һәм күңеле бу дөньяга бәйләнгәнлек авыруыннан иң нәтиҗәле дәва була ала. Каберстанга баргачтан кемнең нинди нәселдән икәнен шундук күрәсең дә, кемнең ничек итеп дөньялыкта яшәгәнен дә, ничек аның артында ничек калганын да шунда күрәсең. Әгәр дә каберлекләр шулай хөрмәтләнгән икән, каралган икән, аны онытмаганнар, аның дуга кылучылары бар. Аның артыннан иярүчләре бар дип әйтергә кирәк. Хәзер Яңа Татар бистәсе зиратында ел сайын остазларны искә алу чарасы оештырыла. Майның 1нче көннәрендә мөселман дин эшлеклеләре Татарстан мөфтие җитәкчелегендә соңгы сыену урынын тапкан галимнәрнең каберләрен зиярат кыла. Бу истәлекле көн шулай ук исламны кабул итүгә 1000 ел исемендәге мөселман мәдрәсәсендә башланган гадәт. Моннан тыш 1998 елдан башлап даими рәвештә уку йорты мөгаллимнәре, шәкертләре зиярат өмәләре оештыра. Мәдрәсә җитәкчелеге әлеге чараларны шәкертләрне тәрбияләү максатында куллана. Күршедә урнашкан каберстан дәреслек кебек ди Ильяс хәзрәт Җиһаншин. Безнең менә Казандагы яңа бистәдә
Иске Таш мәчете бар. Ул Иске Таш мәчетендә үз вакытында Амирхановлар династиясе бик күп алар анда имамчылык итәләр. Аларның әтиләрдән дә имамчылык иткән була, үзләре дә. Мөхәммәд Зариф хәзрәтләрне алсак, әле ул Тукайга үз вакытында җиназаны ул укыган була әле. Менә шушыннан. Менә шуның артына игътибар итсәк, безнең күрәсез, менә Казанның мөхтәбәрләрдән булган кари Мөхәммәд Садыйк бин Мөхәммәд Сафа Галикаев. Ул нинди шәхес дигәндә, менә ул хәбәрне тоже безгә шулай табырга насип булды. Ул да булса, менә безнең Ал мәчет бар икән. Ул Ал мәчет инде аның 1905 елны ул үзгәртеп кура. Үз вакытында Шихабетдин Мәрҗәнинең әле шәкертләреннән булган шундый гыйлем иясе, үзе бик сәүдәгәр, күп кенә хезмәт кылып, мондай башка җирләргә дә, шулай ук Мөхәммәдия мәдрәсәсенә дә, башка төзелешләргә дә үзенең өлешен керткән шәхесләрдән икәнен әйтәсем килә. Мондый искә алырга лаеклы шәхесләребезнең каберләрен барлауда мәдрәсә хәзер ялгыз түгел. Аерым галимнәрдән тыш бу эштә Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты, Мәдәният министрлыгы теләктәшлек күрсәтә. Әмма тарихи татар зиратына әгәр кайгырту андый була алса, рәсми кайгыртучанлык җитми. Дәүләт тарафыннан яклану исемлегенә кертелү зиратның киләчәктә сакланып калачагына мөмкинлек бирәчәк. Бу анда җирләнгән шәхесләрне белү дигән сүз. Аларның хезмәтен өйрәнергә дә итерәчәк. Монысы мирасны белү, димәк милләтнең яшәве дигән сүз. Безнең иң зур максатлардан аның статусын ачыкларга, мемориал статус дигән. Ул безнең тарихи урын белән генә түгел, анда ул шушындый килгән һәрбер кеше ул җиргә килеп үзен гыйбрәтләнеп китә торган шундый мәйданчык буларга тиеш. Менә хәзер кемнәр анда? Ул бит инде 1 ел элек кенә күмелгән түгел, 10 ел элек кенә түгел. Әйтик, мәсәлән, менә Шихабетдин Мәрҗәнидән алсак та 1889 елны. Шуның янәшәсендә ерак түгел, анда Каюм Насыри 1902 елны. Шул вакытта безгә иң зур галимнәрдән шулай ук саналган шул Галимҗан Баруди булсынмы, Әхмәт Хади Максуди, Галимҗан Баруди 1921 елда булса, Әхмәт Хади Максуди менә аның китаплары белән без бөтенебез гыйлем алабыз икән 1941 елда. Алар уже менә бөтенесе тарихка ия урыннар. Алар сакланырга тиеш. Алар реестрга кертелергә тиеш. Ягъни әйтәсе килә, шуның картасы булып, QR код ясатып, аның хәтта син телефоннан да табасың, аның кая дәфен кылынганын белергә була. Мемориал статус дигән нәрсәгә кайтсак, инде әйтергә, анда һәрбер каберлекне индивидуаль карап, аерым шәхси килеп, яны чист тартып карап, аларның урыннарын ясап, ул бик күп чыгымнар сорый торган әйбереме. Шуның өчен әгәр дә шундый шәхси килеп һәрбер кабергә игътибар булмаса, ул һаман шулай дәвам итәчәк. Аның әйтәме шулай эшләгәннән соң аны табырга да җиңел була, кирегә дә, карап торырга да. Ул әлбәттә сез әйткәндә бик күп чыгымнар сорый торган әйбер. Иншалла без анага килеп җитәрбез. Дәүләтебез бу мәсьәләгә битараф түгел, Аллага шөкер, алар да. Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Мөселман каберенә урнаштырылган ташка гадәттә анда җирләнүченең исеме, бу җирдә яшәгән вакыты языла. Нибары берничә юл. Әмма чынлыкта кем икәнлеген искә төшерер өчен һәм хәтерләүчеләргә җитә торган мәгълүмат. Рустам хәзрәт, саламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи таала ва баракатуһ. Рустам хәзрәт, билгеле ки, без татар мөселман халкында Коръән мәҗлесләре үткәрү гадәте бар. Бигрәк тә мәсәлән, туганыбызның, якыныбызның вафатыннан соң 7 көн, 40 көн, я булмаса 1 ел узганнан соң без йортыбызга хәзрәтне, мулланы чакырып, Коръән аятләре укыйбыз, шушы арвахның рухы өчен дуга кылабыз. Әмма ләкин шул ук вакытта менә соңгы елларда бу мәҗлесләрне дингә, ислам диненә яңалык кертү дип, бу мәҗлесләрне үткәрүдә гаепләүче кардәшләребез дә бар. Әйтегез әле, менә мондый мәҗлесләрне үткәрү дөресме?
Аларның нигезе нәрсәдә, нинди? Ислам dininde asılda şunday Allah Teala'nın buyruğu var. Ul da bolsa el-emru bil ma'ruf ve nehyu anil munkar degan düşünçe. Yani izgilikni buyruğu hem bozuk amelini kisatu degan düşünçe var. Ул İslam dininde bizning şariatımızga qarasak endi Abu Hanif mazhabında bo'lgan şariatga qarasak, ул Allah Teala'nın buyruğu hamda Allah Teala'nın buyruğu o'talarga tegish. Shundaymi? Bizning xalqimizning g'urf-odatlar arasında şariatga to'g'ri kelmagan g'urf-odatlar yo'q. Biz bilirga tegish biz bir-birini İslam dinine qarshi kelmagan g'urf-odatlar alар şariatning bir ulushi. Şariatda 10 tayanışlı çıganak var. Şularning birisi al-urf vel-adat deb atala. Xalqning g'urf-odatlari. Misal üçün kişinin dünya koyup ketgandan so'ng bizning xalqimizda İslam dinini qabul etgancha bir vaqt o'tgandan so'ng onu iske alıp jiyin o'tkaru g'adati bo'lgan. Bigrak da ol agarda birer emir yoki podshoh bo'lsa, onun jiyilishib ul kishini maqtay turgan bo'lganlar. Istal ortida o'tirib ul kishini maqtay turgan bo'lganlar. İslam dinini qabul etu bilan bizning burungi bolalarımızga galimlar, şariat galimlari aytganlar. Sizning ul o'lgan kishini maqtab o'tirug'ingizga qaraganda Qur'on o'qib, onun uchun duo qilu ko'rkamroq bo'lar edi deb o'rgatib qoldirganlar. Ham bizning burungi bobolarimiz bu g'urf-odatlarin İslam dinine to'g'ri keltirir uchun ul kishini maqtovini tashlab İslam dininde ko'rkam chiqanoq bo'lib turgan g'alamda eng ko'rkam kitob Qur'on Karimni o'quni kiritganlar ul majlislarga. Ikkinchisi, ul da bo'lsa narsa ul mayit uchun duo qiluni kiritganlar. Onu maqtovni onun uchun duo qilуга almashtirganlar. Albatta bu onlarning nodonliklaryna tayanib tugul, onlarning bilimli ekanliklarini ko'rsatadi. Bizning şariatimizda tag'in bir ko'rkam qoida bor. Narsa? Ul qoidaning g'arabcha ataması ma la yatimmul vajibu illa bihi fa huwa vacibun. Birer Allah Teala'nın buyrug'un o'taw uchun nindi bo'lsa da birer aybir kerak ekan, ul aybir de Allah Teala'nın buyrug'i bo'lib sanala. Mana bugungi kunda xalqimiz arasında emr bil ma'ruf ham nahy anil munkar degan tushunchaning ishga oshilishi bigrakda şuşu, işi, 7-40 yılı aşağı bara. Шулайда хәзрәт килешәсездер бу мондый мәҗлесләрдә кайбер артык әйберләр дә бар. Шул ук мәсәлән садака алышу я булмаса ярыша мәҗлесне теге күршегә бу ханымга теге йортка караганда мулрак итеп уздыру дигән. Менә булары артык дип санамыйсызмы сез? Әлбәттә, изгелек кылудан тыйырга ярамый. Мисал өчен, кеше яхшы иттереп мәҗлес үткәрә ала. Ләкин аңа нинди киңәшләр бирергә кирәк? Ул мәҗлесне үткәргәндә нинди әйберләрне онытмаска тиеш ул? Зур иттереп сыйланган стәл төзеде икән, ул стәлдә иң әзе бер хәерче булырга тиеш. Ул чын булырга тиеш. Чын фәкыйр кеше, чын мискин кеше булырга тиеш. Байлар арасында ник дисәгез, байлар арасында стереотип хәзер барлыкка килде. Беләсезме нинди стереотип? Фәкыйрләр юк хәзер дигән стереотип. Ул стереотипны юкка чыгара торган инструментарий мәҗлесләр. Ник дисәгез, мәҗлеснең изгелек буларак кабул булуына bir şartlarının birisi bulup tura. Нәрсә? Нинди генә байлар булуына карамастан, стәл артында утырганда, араларында берничә фәкыйр булуы. Безнең кеше изгелекне кыла алганда, аны тыю пропагандалаштырыла. Үтәмәскә кушалар. Кеше үти ала, яхшы стәл кыра ала, ләкин яхшы стәл янына, яхшы стәл артына чын мохтаҗны китереп утырт. Шул вакытта калган байларның да хәлләре яхшыра. Шул мохтаҗлар хөрмәтенә
аларның да гыйбадәтләре кабул була. Аңлыйсызмы? Әлбәттә, садака таратуны күбесе әйтә, анда акча алмашалар гына ди. Ләкин киңәшем шундый. Менә җидең син хәйр садаканы мәҗлестә вакытта, үзең хәйр садакада мохтаҗ түгел. Тап, ул сумманы алып кайт өеңә. Ул мохтаҗны тап, шул мохтаҗга тапшыр. Ул синең акча түгел, ул мохтаҗның акчасы дип тапшыр. Шул вакытта син герой буласың. Инде бер авылда яшәп тә, шушы мәсьәлә аркасында икегә бүленгән халыкка нишләргә инде хәзрәт? Ислам динендә ашка яки эшкә чакырсалар бару ул Аллаһның йөкләмәсе. Әгәр сине мәҗлескә чакырдылар икән, анда бармый калу гынах. Гызырсыз, хакыйкый гызырсыз бармый калу гынахы. Мисал өчен, мәҗлескә чакырдылар сине, син үзеңнең аңа карата нәфрәтең аркасында, ул мәҗлескә карата нәфрәтең аркасында анда бармадың икән, ул мәҗлес хәләл икән, ул мәҗлескә бармый калдың икән, син гынах алдың. Мәҗлес харам икән, гынахы юк, әлбәттә. Мисал өчен, кешене зина кылып, арак эчеп ята торган мәҗлескә чакырырга мөмкиндер мөселман кешесен, ләкин анда барырга тиеш түгел. Әгәр дә кешене Кур'ан укый торган, вагаз сөйли торган, анда дөньяны куеп киткән кардәшебез өчен дуга кыла торган мәҗлескә чакыралар икән, анда барырга кирәк бөтенебезгә. Бөтенебезгә анда барырга кирәк. Хәзрәт, җавапларыгыз өчен Аллаһның рәхмәте яусын сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһ. Ва алейкумуссалам ва рахматуллаһи тәала ва баракатуһ. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Әгәр дә телевизордан берәр нинди көнчыгыш илләрен карасаң, мөселман илләренә карасаң, анда артта фонда гел бер тавыш яңгырап тора. Азан тавышы. Шушы азан тавышыннан инде аңларга була син үзеңнең мөселман илендә икәнеңне. Һәм ниндидер бер туристик мәсәлән бер тапшыру эшләнсә, һичшиксез шушы азан тавышын күрсәтергә, аны ишеттерергә тырышалар. Шуннан да азан дигән әйбер ул мөселманнар белән бик нык бәйле. Һәм ул бәйле без татарлар белән дә. Мәсәлән, татар авылы нәрсәсе белән билгеле? Ул билгеле үзенең азан моңы белән. Әгәр дә азан әйтелмәсә, татар авылында, әйтик, манарадан яңгырамаса шушы азан, моны мөселман авылы дип, татар авылы дип әйтеп тә булмый. Хәтта ничектер шушы азан булмаса авылда, кешеләре дә аның ничектер караңгырак, тәрбиячсезрәк кебек тоела. Шуңа күрә дә, әгәр дә без шушы авылның яки бер шәһәрнең мөселман икәнен күрсәтергә теләсәк, анда азан яңгырый дип әйтәбез. Азан нәрсә соң ул? Азан ул намазга чакыру. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям килгәчтен беренче елларны ук барлыкка килми. Мәсәлән, Мәккә шәһәрендә дә азан булмый. Хәтта ул Мәдинәгә күчкәннән соң да беренче көннәрдә булмый әле азан. Мәдинә шәһәренә күчкәннән соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям намаз укыр өчен махсус бер бина салырга ниятли. Аны мәчет дип атыйлар. Мәчет салганнан соң кешеләрне намазга чакырырга кирәк дигән бер вазгыять тула. Һәм дә инде кешеләр тәкъдим итә башлыйлар. Әйдәгез чаң сугыйк диләр. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, булай христианнар эшли, безгә килешмәс ди. Әйдәгез ут ягыйк ди, булай мәҗүсиләр эшлиләр ди. Әйдәгез быргыга кычкыртабыз ди, булар яһудиләр эшлиләр ди. Алсаң нишлибез соң дигәчтен бер никадәр вакыт пауза алына. Һәм бер сахаба икенче көнне килеп әйтә: "И Расулаллаһ, мин төштә менә шушындый сүзләрне ишеттем" ди. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар азан тавышларын әйтеп күрсәтә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Менә шушы булыр безнең намазга чакыруыбыз" ди. Бу синең тишеңгә Җабраил алейхиссалам алып килгән азандыр бу ди. Ягъни Алладан бу ди. Гомар радиллаһу анһу әйтә: "И Расулаллаһ, мин дә шуны укны төштә күрдем" ди. Ягъни нәкъ шушы сүзләрне ике кеше тишендә күргән була. Шушы көннән азанны әйтә башлыйлар мәчеттә мөселманнарны намазга чакырыр өчен. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Шушы азанны өйрәтегез Билалгә" ди. Билал дигән сахабәгә каратынды. Радиллаһу анһу. Аның тавышы көчлерәк ди. Һәм шулай итеп, шушы Билал радиллаһу анһу ислам динендә беренче мәзин булып китә. Галимнәр әйтә, азан
намазга чакырып кына калмый, шулай ук безнең өчен бер шифа дава да икән. Мәсәлән, кеше авырып китсә, аны 7 азан белән эшкерәләр. Сихерләксә, шулай ук 7 азан белән эшкерәләр. Әгәр дә хәтта ут чыкса да, азан әйтеп үзеңне шушы уттан саклап була икән. Берәр афат килсә, бәла каза килсә, шулай ук азан әйтеп шушы афаттан, бәла казадан кытылалар икән. Ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр, шушы азан ул шайтаннарны куу чарасы булып тора. Ни өчен без яңа урында азан әйтәбез? Мәсәлән, фатир алгач яки берәр йорт салгач. Чөнки бу урын яңа урын бу. Монда мөмкин яшәргә шайтаннар, җиннәр. Яки бу урында мөселман кешесе яшәмәгән, Коръәнне, динне, намазны белмәгән, тәһарәт гысылны белмәгән, шайтан ияләшкән бу урынга азан әйтеп, монда мөселманнар килгәнен, хәзер монда шайтан, җингә урын юк икәнен без шулай аңлатабыз. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук инде азан әйтелә. Мәсәлән, әгәр дә кеше әле генә дөньяга килсә, балага без нишлибез беренче чиратта? Колагына азан әйтәбез. Уң ягына һәм сул ягына без аның камәт әйтәбез. Монда берәр инде хикмәт юкмы икән? Әлбәттә бар. Шушы дөньяга килгәннән соң динебездән белгән беренче әйбер безнең ул азан. Ул безнең фитри иманыбыз. Ул безне фитри халәткә кайтара. Һәм әгәр дә кеше авырып китсә, яки җин, шайтан аңа керсә, менә шушы азан әйтеп, аны элекеге чиста фитри халәтенә кайтаралар. Шундый бер хәл була, элекеге вакытта шахта кебек бер мәгарә кебек җирләр була. Шунда кешеләр инде үзләренә кирәкле байлыклар табалар. Әмма кергән бер кеше аннан авырып чыга. Шунда бер галим әйтә, сез анда кергәчтән азан әйтегез ди. Азан әйткәннән соң кешеләр авырмыйча сау-сәламәт шунда эшли башлыйлар. Шуңа күрә дә әгәр дә мәсәлән берәр инде буш урынга килсәң, табигатьтә хәтта мәсәлән урманда, кырда куна торган булсаң, я булмаса шундый бер мәгарәләргә керергә туры килсә, шулай ук азан әйтергә тырышырга кирәк. Азан әйткән кешенең мәзиннең дәрәҗәсе гаять зур икән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бер сахабәгә киңәш итеп, әгәр дә син ди халкың өчен берәр инде файдалы эш эшлисең килсә, саваплы эш эшлисең килсә, шул халыкның мәзине булды. Ягъни азан әйтеп аны намазга чакырды. Аны булдыра алмасаң имам булды. Ягъни имам икенче урында бара, мәзингә караганда. Һәм кыямәт көнендә дә, мөхтәрәм кардәшләр, иң беренче булып шушы сүз бирелә Билал дигән мәзингә радиллаһу анһу. Аны дигә өстенә бастырып, өстенә җәннәттән чыккан матур-матур киемнәр кидереп, азан әйтергә боералар. Һәм шушы азан тавышына бөтен мөселманнар аның янына җыела. Айрым Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның өммәте шушы урынга килә. Менә бу кыямәт көнендә дә азан билгесе белән без, мөхтәрәм кардәшләр, барабыз, киләбез икән. Кызганычка каршы бүгенге көндә азанны яратмаган кешеләр дә бар. Иртә белән уята, якларга бирми, каты кычкыралар дип, татар кешеләр дә хәтта зарлана. Бит менә шушы азан тавышы, аларның иләренә үтеп кергән шушы моңлы Аллаһы Тәгаләнең хикмәтле сүзләре аларның җаннарын, тәннәрен, иләрен чистарта икән. Менә шуны аңлап бетермиләр. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.